Assalamu alaikum. Hayırlı gün, kardeşler, millettaşlar hem dostlar. 2023 yılının 5 fevral günü Beysiz Tatarstan hükümetinin birinci online yılışı ötdi. Vil Mirzayanov Premier Ministr vazifasından öz ihtiyarı bilen gitti. Hem Tatar halkının Milli Meclisi kararı bilen Premier Ministr orununa Rafiz Kashapov saylandı. Beysiz Tatarstan hükümetinin işi, көтәрелгән проблемалары һәм алдагы планнары турында кыскача репортаж тәкъдим итәбез. Беренче эш булып Бәйсез Татарстан хөкүмәтенең официаль рәвештә теркәлү максаты тора. Икенче эш булып яңа конституцияны язу. Яңа конституция Татарстанда 1992 елда кабул ителгән конституция нигезендә язылачак. Якын арада Бәйсез Татарстан хөкүмәте министрлар кабинеты булдыру өченче максат булып тора. Бу хөкүмәт һәм министрлар кабинеты вакытлы рәвештә хәзер чит илдә һәм Россия таркалгач беренче вакытта Татарстанда эшләп килә торган була. Соңыннан Мәскәү оккупациясеннән тәмам арынгач, демократик рәвештә сайлаулар үтәчәк һәм кандидатларны Татарстан халкы үзе сайлаячак. Хәзерге вакытта төрле илләргә Бәйсез Татарстан хөкүмәтенең илчеләрен билгеләү эше бара. 4нче максат булып Бәйсез Татарстан хөкүмәтенең үз партиясын төзү тора. Бу партияга барча теләгән кеше, хәтта онлайн рәвештә дә теркәлә алачак. 5нче максат булып 2023 елның октябрь аенда Нью-Йорк шәһәрендә татар халкының курултайын үткәрү тора. Шулай ук 15 октябрь көнне Нью-Йорктагы Россия илчелеге каршында хәтер көнен үткәрү һәм Бәйсез Татарстан хөкүмәтенең барча вәкилләре белән беренче офлайн җыелышын үткәрү. Бәйсез Татарстан хөкүмәте яшь журналистларны һәм блогерларны бергәлектә эшләргә чакыра. Татарстанны Мәскәү оккупантларыннан бәйсез итүдә бергәләп эшлик, нәтиҗәсе дә сөенечлерәк булыр. Шулай ук Бәйсез Татарстан хөкүмәтенең мөһим эше булып яңа паспортны ясау тора. Хәзерге вакытта паспортның дизайнын карау этабы бара. Һәм соңгысы, Бәйсез Татарстан хөкүмәте киләчәктә безгә бөтен дөньядан татарлар, ягъни галимнәр, сәясәтчеләр, язучылар, эшмәкәрләр, дин әһелләре, журналистлар кушылырлар дип зур өметләр баглый. Без үзебезнең дәүләтебезне бергә булдырырга тиешбез. Ассаламу алейкум. Рәхмәт сезгә. Киләсе видео репортажларга хәтле сау булыгыз.